Томчы бассейнда оештырылган yüzүү ярышларында Мүсей, Мамадыш, Сорман районларынан yüзүчүлөр катнашты. Бейгиде барлыгы 120 кыз һәм малай үзләренең көчләрен сынады. Ярышлар шәхси зачетта үткәрелде. Спортчылар үз яшь төркемнәрендә төрле дистанцияларда чыгыш ясады. Егет-кызлар 25, 50, 100 метр арада брас һәм баттерфляй алымы белән yüзделәр. Күптән түгел безнең Томчы бассейны төзелде. Менә хәзер уже үзенә ярышларны кабул итә башлады. Бүген безнең беренче ярыш. Мамадыш шәһәре килде, Сорман. Менә үч команда арасында межрайонный ярышлар үтә. Балалар актив. Мы приехали с города Мамадыш. Я очень люблю плавать, занимаюсь с детства. Тут очень красивый бассейн. Benim anağıma 8 yaş. Bugün yarışta katnaşan. Ben şunu kararga kildim. Ürezmetten. Yana basayım, bik motor, eski basayında yürüyenleri. Nasıl bigrek kuanıp girsinler. Шәхси зачетта барлыгы 23 комплект медаль уйнатылды. Ярышлар барышында 9 спортчы, 3-нче яшүсмерләр разрядына, 7 спортчы, 2-нче һәм 5 спортчы 1-нче яшүсмерләр разрядына нормативлар үтәде. Призлы урыннарның барысында диярлек үзебезнең райондашлар яулады. Катнаш эстафетада да Мөслим командасына тиңнәр булмады. Шулай итеп Мөслимнең команда копилкасы 21 алтын, 17 көмеш һәм 18 бронза медале белән тулыланды. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.